Bismillah, elhamdülillah. Bizning күбебезнең озын гомер кичерәсе килә, бәхетле, матур, мул, бай тормышта яшисебез килә. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу үзенең бер күркәм хадисендә моның сирен ачты һәм әйтте. Бухари һәм Муслим җыентында килә торган риваятта: "Мен сарраху ан юбсата лаху фи ризқихи ва ан юнса лаху фи аtharihi фальясил рахимахти." Кемдә ризыгының, байлыгының, малының мул, бәрәкәтле булуын теләсә һәм гомеренең озын булуын теләсә, ул туганлык җепләрен ныгытсын ди. Ягъни туганнары белән аралашсын, хәлләрен белсен, ярдәмләшсен. Һәм менә без үзебезгә сорау бирик: туганнарыбыз белән аралашабызмы, элемтәдә торабызмы, язышабызмы? Һәм инде менә шушы ике төп максатыбызга ирешәсебез килсә, без туганнар белән инде элемтәне